Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсына җибәрелгән нәсихәтләр һәм аларны сөйләүчеләр белән таныштыруны дәвам иттерәбез. Бүген Дин Ислам мәчете имам хатибы Инсаф хәзрәт Ибатуллин күңел зәгыйфлеге турында аңлатыр. Бисмиллах, вальхамдулиллах, салату вассаламу аля сайидина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Тән зәгыйфлеге булган кебек, күңел зәгыйфлеге дә бар. Инде яхшы эшләргә ният кылдым, әмма ләкин нәрсәгәдер килеп чыкмады, инде нәрсәгәдер барып чыкмады дигән инде сүзләр ишетергә туры килә. Иң беренче чиратта ният дигән әйберне аңларга кирәк. Ул ният коры бер уй һәм фикер рәвешендә генә калырга тиеш түгел. Яни мин шушыны эшләр идем. Шушыны эшләсәң яхшы булыр иде. Бу җәмәгать әле уй һәм фикер генә рәвешендә калмасын. Мәсәлән, күз алдына китерик, әгәр дә бераз безгә ризык кирәк икән, табыныбызга ашарга ризык кирәк икән. Без уйласак, мәсәлән, шушы ризык булса иде. Шулай бит. Ул инде үзеннән үзе, алмапыш, халкыбызда әйткәнчә, авызыма теш инде була алмый. Әмма ләкин бәндә инде иң беренче чиратта уйлады, теләге булды, шушы ризыкны булуын ул теләде. Һәм инде күңелебездән инде ният кыла. Туктале, мин моны иртәгә эшкә барам, шушы эшемә баргач халал ризык белән, шушы халал малымны табам, шушы халал малым белән, шушы халал ризыгымны алып кайтып, инде гаиләмә үземә ашатам. Менә бу җәмәгать асылына, төбенә, җиренә җиткән ният һәм максат буладыр. Әмма ләкин инде кайбер чиракта хәтта ният кылып та, әмма ләкин кайдадыр инде гамәлебезгә керешкәндә дә инде җәмәгать әхлакый сыйфатларыбызны да барларга кирәк. Ул да булса әхлакый сыйфатлар кайдадыр ялкаулык безне басмаска тиеш. Кайдадыр безне наданлык, дөрес, начар юлдан алып кирип китмәскә тиеш. Кайдадыр безнең инде шайтанның инде төрле вәсвәсәсе безнең күңелебезне төшермәскә тиеш. Бабайларыбызның сүзләренә карасак, аларның сүзләрендә һәр вакыт инде күз алдына китерсәк, инде әйтсәк оптимизм дип әйтик, алга карау. Яни сабыр ит улым, шөкер ит улым, булыр, барчасы да булыр, килер, әмма ләкин сабыр ит, шөкер ит, амәлеңне кыл, Аллаһ Тәала бирүчедер дип инде әйтә торган иделәр. Һәм инде бу чыннан да асылда җәмәгать, ниятләребез, уй фикерләребез булып, инде шушы ниятебезгә салып, инде Аллаһ Субхану Тәала дөрес, хәерле әхлакый сыйфатларыбызны да кулланып, инде ялкаулыкны, кайдадыр шайтан вәсвәсәсен җиңеп, кайдадыр күңел чөнкелеген инде җиңеп, кайдадыр дөрес гыйлем белән шушы юлга бару да кирәктер. Менә монсы инде җәмәгать һәрбер кешенең үз юлыдыр. Яни һәрбер кеше шушы үзенең максатына, үзенең куйган ниятенә инде төрле юллар бара. Һәм инде шушының нәтиҗәсенә карап, Аллаһ Тәала каршында инде дөньялык бәхете дә, дөньялыгыбызда булган бәхет тә, һәм инде ахирәттә булачак бәхетебез дә шушы ниятләребезгә нинди тырышлык белән, нинди көч-куәт белән, нинди акыл зиһеннәребезне җиңеп, шушы юлга без барабыз, шушы ният максатыбызга ирешәбез. Менә монда бөтен Аллаһ Субхану Тәала каршында ирешкән әҗр-савапларыбыз да, ирешәчәк әйберләребез дә шушы әйберләргә бәйледер. Инде Аллаһ Субхану Тәала инде һәр барчаларыбызга дөрес, яхшы ниятләребезне биреп, инде тәннәребезгә, җаннарыбызга инде Аллаһ Тәала шифа, сихәтлелек, тазалык, саулык биреп, күңелләребезгә дә Аллаһ Тәала ныклык биреп, куәт биреп, инде Аллаһ Субхану Тәала куйган максат, Аллаһ Тәала каршында куйган максат ниятләребезгә ирешергә Аллаһ Тәала насип эйләсен. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Салату вассаламу аля сайидина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Әдәм баласы ишеткән хәерле, файдалы вәгазь нәсихәттән, укыган китабыннан, күргән һәм ишеткән хәл вакыйгалардан сабак алырга, фикер йөртергә тиеш. Бүгенге вәгазьдән дә тиешле сабак алгансыздыр дигән теләктә, сау буллашам. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.